Дуслар, сәлем. Бүген біз сізге өзіміздің пәсиебіз турында сөйлейбіз. Аның есімі Шумка. Шумканың тұқымын түгел генә әйтеп булмый. Шумканың колаклары Мейн-кун тұқымына охшаган. Шумка бездә бәләкәй чагыннан ук яши, аңа 4 яшь. Бәләкәй чагында ул сөт кенә эчәде, үсә төрле ризыклар ашый башлады. Аның иң яраткан ризыгы ит. Шумка бик тәртипле. Үз пошмагында гына ашый, өстәлгә менми. Монда уйыклы, монда уйный. Шумканың иң яраткан уенчыклары туп, бантик һәм йомшак уенчыклар. Мин эшләгәндә, ул да минем янымда утыра. Дуслар, сезнең кечкенә дусларыгыз бармы? Булса, Сабантуй журналына языгыз.